Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Зей районы благочинные Сергей Отакай дәваханада ятучыларның тизрәк терелүен теләп гыйбадәт кыла. Бу изге эшне башкарырга ул һәр чәршәмбе килә. Мондый очрашулар дәваланучыларга гына түгел, хезмәткәрләр өчен дә әһәмият зур. Конечно, это очень важно, потому что человек находится в тяжелом и духовном состоянии, если операция очень серьезная, например. Да даже любая операция – это однозначно риск. И человек, если до операции вдруг попал сюда, то есть подготовка какая-то, да, он может помолиться, как-то душу свою подготовить к тяжелой операции. Дәваланучылар бу хәйрия чарасын бик теләп кабул иткәннәр. Православие динендәге теләге булган һәркем оештырылган гыйбадәт кылуларга килә. Пациентлар арасында төрле хәлдәгеләр бар. Аскы коттагы травматология бүлегендә ятучылар да Сергей Отакай килүен ишетеп менделәр. Барсының да бер теләк исән-сау терелеп чыгу. Здоровье детям, себе, всем и за страну, за все молимся. Особенно врачам, лечат нас хорошо. Әлеге эш буенча киләчәктә дәваханада махсус бүлмәләр булдыру турында сөйләшү бара. Наша больница поддержала эту добрую идею и организовала встречи православного священника с нашими пациентами, что им очень нравится. И сейчас решается вопрос о выделении отдельного помещения для организации молельной комнаты. Православие динендәгеләр генә түгел, мөселман пациентларның да имам белән очрашулары оештырылыр дип көтелә.